11 телевизор жидалар, көрші ауыллардан да өзім де болыштым балаларға ашулардан сөйтіп, умножительный напряжение арқылы шығарып, бір алтты тізіп, 27 мыңға фаза жеткеріп, түніне біле қараңғыда қарайсылар келе, бүлмеде сүндіріп, кеш білен күружып өткенде мене мұнда инәнің ішлары зәңгер су түске керіп, қауаға мотор нелер шығарып тұра ол сондай. Ионизация барған екен. Һаваны чистарта торган микродулкынлы мич киләчәк техникасы. Аннан тыш бу аппарат агачка яндырып рәсем ясый да ала. Кирәк булса аны камин урынына да кулланырга мөмкин. Биредә бу җайланмага караганда гадирәкләре дә шактый. Мәсәлән, агач өстен шомарта торган станок, хәтта логопедка ярдәмгә килә торган җайланмалары да бар. Юлда йөри торган машина ясарга да остамындагы халык. Бензопила моторыннан гына машина ясап булам икән дигәчтән, баштан теге өч табанлы рольләрдән башланды да, булмыйча кая китсен диде. Балаларның хезмәте күп керсен өчен, варит дип бергәчтән битен сварка белән эшләгәч ул балалар эше булмый. Рамны үзләре эшкылап, тишекләрен тишеп, башта урындык трубалар монда кагып, траверслар куеп, 7-нче класс кызлары дәрестән соң калып кружокка килеп, буяп, башта рамын җиттерделәр, видеога бөтен эшләр бар. Аннан инде шушылай Урал мотоциклының коробкасының артыгы эшләрен җегетләр тимер пешкәлә кистеләр дә, звездочканы үзем бар иттереп кайттым. Йөн булса өчен трубаны 25 трубаны жарап иттереп комбайнның лавишка куйдык. Алар винтирующий резина долдыралар. Әзрәк кенә уйный неровностьта. Иж звездочкасы алып куйдык. И мотоблок тәгәрмәче. Моторларны кыйылданнан соң карыттырга чыккачтан инде мотоблокны куярга булдык. Москвичның бензобагы кемнәргә бәлки таный торгандыр, инде мотор килеп чыкты. Печән әйләндерергә, яфрак ташырга, тротуардан кар иттерергә менә дигән машина. Монда инде бөтен мәктәп балаларының да кул көче кергән.